Нурихан Фәттахның 90 еллыгы уңайыннан сызгыра торган «Уклар» романы яңадан китап булып дөнья күрде. Әлеге әсәр авторның төп тарихи романнарының берсе. Роман моңа кадәр 2 тапкыр чыккан. Яңа басмаларның исемлеген Гөлшәшәк Шәйхетдинова дәвам итәр. Татарстан китап нәшрияты белән Уфадагы китап нәшрияты Зейнәп Биишева исемендәге ел сайын бер китап алмашалар. Бер китап башкорт шагыйрьләренең яки язучысының китабы татарча басылып чыга, тәрҗемәдә, һәм бер татар шагыйренең язучысының китабы Башкортстанда пәйда була. Каләмнәр дуслыгы дигән серия икән ул. Быел Башкортстанның халык шагыйре Хәсән Назарның Язмышны язам китабы испатлый ул дуслыкны. 2 тема: авыл, шәһәр һәм үткән буын белән бүгенге яшь буын арасындагы кайбер проблемаларны күтәрә ул. Әлбәттә, аның үзәгендә тора барыбер мәхәббәт. Ул бик мәхәббәтле кеше, бик мөлаем кеше. Мин аны шәхсән беләм, бик дусларбыз. Менә шушы Хәсән ага Назар татар укучысына үзенең шигъриятен, үзенең күңел җимешләрен бүләк итә. Нурихан Фәттахның сызгыра торган «Уклар» романы 2 тапкыр басылган булган. Соңгысы 1991 елда. Язучының 90 еллыгына тарих китап битләрендә кабат яңара. Безнең бабаларыбызның уктан атып, атышып, ил даулап, дәүләт булдырып һәм үзләренең татарлыкларын, төркилекләрен раслап биргән вакытларындагы тарихлар бу. Укучыга бик кызык булыр, чөнки яңа буын укучысы бу романны әле бик белеп бетерми дип уйлыйм мин. Китапханәләрдә булса да китабы. Татар халкының кадерле шәхесләренә тиешле игътибар бирәбез микән? Илмира Шарифуллина менә Каюм Насыри шәхесенә мөрәҗәгать иткән. Ул безнең атаклы мәгърифәтчебез, ул безнең татарлыгыбызны 19 гасырда ук раслап, мәдәниятебезне, фольклорыбызны, йолабызны, телебезне раслап калдырган бөек шәхесебез. Илмира Шарифуллина шушы шәхес турында бик матур шигъри юллар һәм шигъри поэмалар язган кеше. Менә шушы китапта шушы әсәрләр һәм ул әсәрләргә өстәп Илмира апаның тагын яңа әсәрләре тупланган. Күп укыган, күп белер дигәннәр. Әмма кулыгызга кирәкле, файдалы китаплар гына эләксен.